Татар эстрадасының яңа йолдызы Салават Фәтхетдинов 89 елда ул беренче Татар җыры бәйгесе җиңүчесе. Шул ук елны Салаватның беренче концерты уза. Бу 3 елдан артык дәвам итүче концертларның нәкъ беренчесе. Хәзерге Башкортстанда туып үскән Салават Фәтхетдинов мөстәкыйльлек чорының бер символына әверелә. 89 ел татар эстрадасының сыйфаты юкка чыкмаган чоры санала. Тәнкыйтьчеләр тарафыннан да хәзерге кебек тәнкыйтьләнгән чагы түгел. Җырларда әле гитара, барабаннар яңгырый. Татар телевидениесенә чыккан һәр җыр диярлек ул вакытта елның төп хитларының берсенә әйләнә. Гәрчә ул вакытта халыкта хит сүзе булмаса да, аеруча табигать кочагында җырлау киң тарала. Әгәр еракларга китеп барсам, сагынудан синдә янса утлар. Шул ук вакытта яңа стильләр эзләүдә күренә башлый. 80нче еллар ахырында татар сәнгатенә бәреп кергән шәхес Зөлфәт Хәким. 89 елда аның ярым ай дигән җыры чыга. Төнге күктән бердән бер ярым ай җирне яктыртырга телимә. Шулай да татар җыр сәнгатенең 1989 елдагы иң зур вакыйгасы Казанга Финляндия татарлары төркеменең гастрольгә килүе. Башкарма татар фольк-рок төркеме. Әлеге төркем башкаруында халык җырлары бөтенләй башкача яңгыраш ала. Мен 1989 елына килгәндә безнең өчен кызыклы әйберләр ди шул. Без татар телен ишетә башладык. Вокзалда булсын, урамда йөргәндә, төрле урыннарда татар телен ишетә башладык. Без ул көнгә хатлы качанда татар телен ишетмәгән идек үз җәмәгатебездән тыш кешеләрдә. Фин татарлар турында әйткәндә, аларның бер дә ничектер бернинди авырлыксыз шунда ук инглиз теленә күчеп сөйләве мине шаккаттырды, чөнки очрашулар вакытында анда университетта укыган төрле Непал, мисал өчен Непал вәкиле бар иде. Һәм алар аның белән инглизчә сөйләштеләр. Менә шул минем истә калган. Без кибетләргә барганда татар кешеләре белән яки уйларак хәлдә ишетчеләрдән да татарча сөйләгән. Алардан bir өлешендән аңладык, алар татарча аңлый, ләкин дә ялдылар сөйләгән, диктеләмәделәр сөйләгән. Ул безнең өчен бик шундый кызыклы әйбер, аңлый алмадык, нәрсәдән бу икән ди. Денис Бәдретдин сөйләвенчә, 1970 елларда Финляндиядә чыккан татар пластинкаларының Казанда да булуы алар өчен көтелмәгән хәл булган. 70 елларда чыккан пластинкаларны анда Татарстанда да белделәр дә ишеткәннәр иде. Ул безнең өчен бигрәк бер шундый горурландыра торган бер әйбер булды. Татарстан телевидениесе Финляндиядан килгән татарларны яздыра. Аларның җырларыннан торган тапшыру әзерли.
bütün konsertlarda kişiler idi, nice kişiler gelgen idi, nice bizi karşı aldılar. İskitkeç bizim ömrümüzde kaçan da andı yılı yaxşı zor karşı alıyor bulana yok idi. Kayada. Yani o bizim için bir hani yılı da bir şundi muhabbet tudura turgan his verdi bizge. Qozandagı konsertda eng qiziq mezgillarning birisi Tatarstandagı tatarlarning Tuğan til şəhərində Sovet çorunda tuyulğan 4 yolluqni bölmevleri. Biz Tuğan televizyon yerlerinde halık ayakına bastık konsertte. Hem kaçan biz kaldık kupletine kildik ana yerle başlarında kişiler tınladı, yırırlamadı. Lakin gördük göz yaşları aktı. Ve biz ana sonra hakkında işittik. O 4. kuplet iken yasak bolgan Sovyet vakti. Biz şak kattık yani biz bir dulkanlandık bu evde.